Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar. Siz Yangi G'asr kanalында avul andagi yashayish ham agrar tarmoqda bargan o'zgarishlarni yoqtiruvchi tug'an yer topshiruvini qoraysiz. Qobat sizning bilan ko'rishuvga cheksiz shodmiz. Bugungi chaqirishda tirlik ozig'ida yong'i qola sutda orta, respublikada oziq azirlov o'zaklari tuziladi. Yoz kuni qiyin halga qolmas uchun ishlarga texnikani qishqi saqlovga qo'yib bo'yicha zona kengashmalari boshlandi. Avulda o'z ishingni boshlarga o'yladingmi? Kechikmasdan kompetensiyalar o'zagina murojaat et. Umarta qurtlarına yonga hücum yoni. Umartaşılar o'zlari bu afatdan xabardarmi? Bugungi topshiruvning tip temalari ana shular. Nihoyat kuzgi to'xtovsiz yomg'irlar da kelib jetdi. Sinoptiklar esa bugungi temperaturani oktyabr oyina xos deb bayalaydi. Bunday kunda yunli xo'ja etinde uramga chiqarmay deylar beyt. Şoňa da qaramasdan bugungi kunga qadar mollari jaylaudan qaytarilmagan xo'jaliklar da bar ekan respublikada. Sabab nida? Fermalari azir tugilmi? Ya bo'lmasa tirlik ozig'ina ekonomiya bo'lar deylarmi? Yo'qsa bu yil Tataristonda yil yarımga yetarlik tirlik ozig'i azirlab qo'yildi. Hozir ko'p yerda sıyırlarni jaylauga chiqarmaylar da indi. Oziqni yonga qoldiruning butun natijalari usulini qo'llanalar. Masalan, tirlik ozig'i azirlov o'zaklarini olayıq. Ana oldingi xo'jaliklarga qo'yadi yerga oshiqmag'iz. Ko'kmara rayonida Xodiyev fermer xo'jaligi 2019-yildagina uyushdi. Ilkiga vamindan qolgan fermani olib ish boshladilar. U vaqtda xizmat haqi bek oz deb zorlangan edi ishchilar. Hozir xizmat haqigina tugul, sut sovu ko'lamida ortgan. Shitdan naslni tonada qaytarmaganlar. Nira ushli o'ng'ishlar ishlowning sabablarini kelasi videozmada ochiqlarmiz. Vaminning bankrotga chiqqan hajjasi bitindimi? Şundan alıp kaldık. Bu indi 2019-yılda buldu. O vakitte bizim buna 1460 boş bagaloy var. 5430 gektar sürüm jeri var. Jirlerini de mol sonunda kimitmegen fermer yıl sayın 20 milyon so'mlik tuzilish ishlari boshqarganlar. Bu yil xo'jalik o'sishine 60 milyon so'm tutilgan. Shoqti yangi texnika olingan, oziq azirlov sexida safqa bosgan. Bu ishlarning natijasi ko'z oldinda. 2019-yılda işi başlaganda bu xo'jalikda biz 3800 litr süt sağladık o vaqtda. Hazırgısı vaqtda yine biz 12800 litrga chiqdik. Kundalik süt sağımga indi. Sıyırlarını olmaştırığa degende sıyırını olmaştırmadık, biz sıyırının neslini olmaştırdık. Sıyırlaşılık iş kaldı, prosto köştük yasalmarlıkka, yasalmarlık indi ol şitinlikin alırga tırıştık indi. Mana şuşa özek işli başlagaçkına da süt 3 tonnaga orttu deyler. İkinçiden былтыр әзірленген тірлік озығы да март ойына қадар гына жеткен болар еді. Әлігі өзек озықны да августқа қадар жеткерге ярдәм еткен. Озыққа экономия, çünkü біздің дұрысын айтканда астатық қолдық қолын ошауны пайдаймыз орта. Шуның арқасында біздің үстелінде кормовой столды бірінде ошау қолмайды. Біз шығарып оқмайыз ошаны. Біздің экономия шундай көбірек. И біз точно білеміз, көпме әйбір солынған рецептуры бар. Шуның бойынша общий ішлегенде, шуның арқасында біздің экономика шунда әрем болмайды озық. Ilk sıyırlardan qalğan oziqni otlarga, simirti o'gizlarini, hatto tonalarga da bera turgan bo'lganlar. Tonalarni ortiq kuraytirga yoramaganin o'zingiz bilasiz. Hozir birida bir necha turli ratsion bo'yicha oziq hazırlana. Eng to'qliqlisi ko'p sutli sıyırlarga. Bu bizning rashitin biz 25dan 30ga qadar. 30ga qadar ishlaymiz. Bunda kira bizning ikkiga bo'linib yasalaydi bu. Ikki taqi kira bizning oshov. Bunda salam, кукурузный силос 9 килограмм, сенаж многолетка, уценайнымында основной камик кормузы біз ясыбыз 2 кило ярым, бұл бір ясағандай, и рапсовый шрот кило 700. Пивной дробина влажный қойта біздің, анда 2 кило ярым. И сенаж однолетних трав. Күрше кенә баш авылында салкын ысул белән тоналар әзерләү торактары да төзеп куйганнар. 320 баш терлekкә 3 кеше хезмәт күрсәтә. Әле ширатлап берәр көн ялда итәләр. Димәк 2 кеше карый дигән сүз. Тоналарга азык әзерләү үзәгеннән 2 төрле рацион белән ясалган азык китерелә. Тиешле авырлык җыгач каплатып үзи белән тикшергәннән соң гына бозаулату бүлекләренә күчерелә. Әлеге үзәктә әзерләнгән 1 килограмм азыкның үз кыйммәте 5 сумнан алып 8 сумга чаклы. Аерма ниләр кушылуга бәйле. Азык әзерләү үзәген тулы куәтенә эшләтергә бүгін андый ихтияҗ юк. Киләчәктә яңа бер кооператив төзеп, азыкны вакуум белән полиэтиленга туры җайланмасы алырга исәпләре. Сәгатенә 30 куплы
миксер тора безнең эме. Без әле моны эшләтәбез 40% кына. 40% кына шу без шушыны 80-90% нагрузка бирү өчен бүгенге көндә менә ачып җибәрдек кооператив. Бу кооператив инде халыкка шушы ясаган монокормны фасовайтып, халыкка тапшырылга. Көндәлек мал ашатырга. Кукмара районында авыл халкы малларын әзер азык алып ашатырга ияләнеп бара инде. Бертөгөн пишәнен булай да сатып аласы бит. Үз җирең булса техникасы кирәк, ягулыгы. Бәлки әзерне сатып алуың отыштырактыр да әле. Моның шулай икәнен шушы хуҗалыкта эшләүче Тәнзилдә инкар итми. Ихатамда 50 баш терлек асырыйм дигәч бер мәл аптырап та калдым. Әле шуның 37 башы савым сыйыр икән. Терлек азыгы вообще әзерләнгән юк, чөнки минем җирдә юк. Наличие үземдә только монокорм, только покупной корм. Минем 2 кеше бар, мин кайтам, аларны контролировать итеп шам, алар монокормны бирәләр, тересен чыгаралар бит кетте. Эшәзәләр беренче рәттә. Әгәр шушы ысул ныклап килеп керсә, авыл кешесенә эш тагында җиңеләер мөгаен. Аңарчы чыгымнарын да, табышын да төгәл исәпләп аңлатырбыз әле. Вакыт күчәренең тизлеге артты җәмәгать, үзгәрешләргә күнегеп өлгерә торган түгел. Менә бер генә чагыштыру. Узган ел Татарстан хуҗалыклары 300дән артык комбайн сатып алган булган. Быел алынганы 120 данә генә. Санкцияләр кертелү, бәяләрнең күтәрелүе, хәтта искеләрен төзәтүдә шактый кыйммәткә төшә. Бер ел элек бу эшләргә 4 миллион сум тотылса, быелгысы 5 миллиард сумнан артып киткән инде. Әле быел кайбер запас частьләрнең кайтканын көтеп интектеләр. Шуңа күрә чит ил техникасын сатучылар кирәкле детальләргә көздән үк гариза биреп куярга киңәш итә. Аграр министрлыктан исә хуҗалыкларга бүгеннән дефектовка ясауны таләп итәләр. Бу атнада әлеге темага багышланган зона киңәшмәләре үтә. Балык бистәсендә үткәрелгән семинарда хәбәрчебез Гүзәл Хөсәйнова да катнашты. Марсель абый Хайретдинов 43 ел токыр булып эшли. Лайыклы ялда булса да эштән китәсе килми әле. Кеше арасында булуың яхшы ди. Кулың хуҗалыгында иң кирәкле кешеләрнең берсе ул. Кирәкле детальне эштә өлгермәсә, өендә булса да эшләп алып килә ди җитәкчеләре. Минем өйдә станоклар маңа караганда. Монда кыса булмаган өйдә эшлибез. Кулонаграда техниканың барысы да чит илдә эшләнгән. Барлык запас частьләрне дә остаханәдә кыра торган түгел. Хәзер кырда да соңгы гектарларда эш башкарыла. Димәк, бушаганнарын кышкы саклауга куярга вакыт. Әкрен генә кышкы храненияларга куябыз, кыр эшләреннән бушаган техникаларны. Шул ук вакытта инде тырма ремонтын башлап җибәрдек. Менә культиватор ремонтлыйбыз. Әкрен генә кыр эшләреннән бушаган техникаларны урнаштыру, шул ук вакытта ремонтлау эшләре. 26 тракторыбыз бар инде. Төрле энергонасыщенный тракторлар 4, калганнары шул 12 басадин МТЗлар инде. Шул аннары комбайннар 9 инде безнең класс туканалар 3, класс мега 3, Нихолт комбайны 3 инде 9 комбайныбыз инде. И кормоуборчик комбайннар инде безнең 2. Шул вакытта менә шулай инде техникалардан. Магдон инде. Чит ил техникасы күпчелек инде. Да. Безнең комбайннар полностью почти иномаркалар инде. Беренче чиратта бездән дефектовка сорыйлар ди Фәнис Юнысов. Әлбәттә, бу сүз тел кычытканнан әйтелми. Тузган детальләрне көздән үк барлап, аларга заказ биреп куярга кирәк. Миллионнарча сумга трактор алып, әгәр дә ул язгы кыр эшләренә чыга алмаса, кызганыч хәлдә калуың бар. Мы довезли наконец запчасти Макдона, которые шли у нас очень долго из Канады. Ниһаять, без Макдонга запас частьләр алып куйдык. Алар Канададан бик узак кайтты. Башка җитештерүчеләрнеке дә бар әлегә. Язны көтмичә запас частьләрне хәзер үк алып, техниканы көздән үк ремонтларга кирәк. Көздән алар 30%-ка арзанрак та була әле. Балык бистәсе районында техниканы кышкы саклауга куюда хилафлыклар булмас. Контроль көчле дип искәртте Радик Исламов. Яңа җитәкче хуҗалык җитәкчеләре алдына саллы бурычлар да куйды. Менталитет надо поменять. Тогда все будет в порядке. Попробуйте один раз, и дальше никому ни за кем бегать не нужно будет. Выстроите график, и все спокойно пойдет. Республиканың аграр министры урынбасары Рафаэль Фәттахов быелгы вәзгыятьнең башка еллардан аермалы булуын аңлатты. Шуңа да бүген үткәрелүче зона киңәшмәләрендә алданрак башларга карар кылганнар. Монда инде безнең 25ләп дилер, төрле техниканы сатучылар, ремонтлаучылар, запчасть кайтаручылар үзләренең сроклары турында, үзләренең мөмкинлекләре турында 2нче елга
нинди срокларда, нинди бәяләрдә, нинди финансовый инструментлар кулланып, бу запчастларны кайтару мөмкинлекләре турында сөйлиләр. Күп кешеләрнең хуҗалыкларның сораулары бәяләр турында һәм дә инде безнең төп акцент монда именно октябрь айында дефектовкалар ясап, уже запчастларга заявкаларны эшләп калдырырга. Чөнки сроклар элек 2-3 атна булса, хәзер 2-3 айга хәтлек сузыла. Бу импортный техникаларга күбрәк кагыла. Быелгы киңәшмәләргә Россия заводларында, күрше Белоруссиядә җитештерелгән техниканы сатучы дилерларда күп чакырылган иде. Запас частьләр белән тәэмин итүдә нәкъ менә алар җаваплы бит. Техниканы саттым да, эшем бетте генә түгел. Хәзер инде әлбәттә кайбер запчастларны җайлаштыра башладылар. Импортный техникага да күбрәк инде безнең якка да карыйлар дигәндә, безнең техникалар инде һәр вакытта да укылмашта булды. Аңа сорау һәр вакытта да зур булды. Шуңа күрә үзебезнең агрегатлар белән эшләү безнең инде шушы зур фермерский хозяйстволарга да, зур хуҗалыкларга да, кичкенә хуҗалыкларга да бөтен техникалар, запчастлар, агрегатлар бар. Бүгенге семинар киңәшмәнең балык бистәсендәге агротехник килияттә узуы очраклы түгел. Аның эшендә булачак механиклар да катнашты. Киләчәктә нәкъ менә шушындый техникалар белән очрашырга туры киләчәк бит аларга. Илсаф Сиддыйков әлегә МТЗ тракторын тикшерә. Әтисе белән хуҗалыкның машина трактор паркында үскән егет хәзер 4нче курста белем ала. Киләчәк тормышын авыл хуҗалыгы техникасы белән бәйләмәкче. Туган авылына кайтып, Арыш агро хуҗалыгында эшләргә исәбе. Колхоз әйбәт, эш бар. Яшьләр җитми. Үземнең әйбермәчә, теләгәнчә шунда кайтып, шунда авылда эшләргә. Хезмәт хакы ничек булсын? Хезмәт хакы беренче ел эчендә үсте. Бик әйбәт. Айына әгәр эшләсәң 50-дән башлап алар булды. Әлбәттә, мондый хезмәт хакы хәлле, яхшы техника паркы булган хуҗалыкта гына булса булыр. Куәтле, заманча техника белән кыр эшләрендә акча эшләп калу өчен аларны төзек итеп тотуын кирәк шул. Район буенча 260 трактор бар. Шуның менә 29-ы импортный трактор. Аларга басым ясала инде безнең дефектовать итеп аларны кыш көнендә импортный техникаларга, запчастларны дилерларга, поставщикларга җиткерү. Аларны уже февраль айларында уже хуҗалыкларга җиткерү, ничек булса да җиткерергә инде импортный техникаларга. Аннан соң менә безнең инде кыш буе ремонт вакытында шушы тракторлар ремонтланып, чәчкеч безнең 130 сеялкабыз бар, 170 культиватор. Авыл хуҗалыгы министрлыгы язгы кыр эшләренә тоткарлыксыз керешер өчен хуҗалыкларга октябрь ахырына кадәр дефектлау эшләрен тәмамлап, тиешле кагазьләрне тутырып тапшырырга киңәш итә. Авыл җирендә үз эшен башларга теләүчеләр бар әле. Тик менә аңа тотыну җиңелләрдән түгел. Техникасы да, нәселләтерлеге дә бик кыйммәт. Монда хөкүмәт ярдәменнән башка гына булмыйдыр да. Әмінә андый ярдәмне алу, кирәкле документларны җыю, дөрес итеп тотурдан башлана. Авылда яшәүчеләр өчен иң кыены да әнә шулдыр мөгаен. Эш башлаучылар өчен юрист ярдәме булдыру турында күптән сүз бара. Ниһаять, сүздән эшкә күчтеләр. Республикада компетенциялар үзәге эшли башлады. 2018 елдан башлап, үзәк белгечләре 100дән артык бизнес план төзергә ярдәм иткән. 3000дән артык мөрәҗәгать итүчегә төпле киңәшен биргән. Хәзер шул бизнес планнар нигезендә уңышлы гына эшләп, җитештерү күләмен арттыра фермерлар. Киләсе видео язмада шуларның берничәсе белән сезне дә таныштырырбыз. Огромный спрос. Спрос на ягоды очень огромный. Конкуренты наши белорусы везут в Москву. Из Беларуси только конкуренты, больше конкурентов нет. 6 гектар җирдә кура һәм җир җиләге үстерә башлаган фермер кооператив җитәкчесе хәзер. 36 пайчысы бар. Шуларның 4-се фермерлар. Аларга җиләк үсентеләрен бушка өләшәләр. Карлыган, алма да үстерә башлаганнар. Эш башлаучы фермерларга компетенциялар үзәгенең ярдәме зур булган. Компетенциялар үзәгеннән безнең министр белән бергә алар эшләп, безгә булышу бик күп булды. Эш китте шуннан, әкрен үсә барабыз, үстек, зур үстек, уже 35 гектарга килеп биттек. Баштан башлаган асан кооператив дигән сүз барды, миңа ул кызык иде, ну нәрсә икәнен мен уку аңлап, әкрен үзебез дә шул кооператив оештырдык. Менә СП бу безнең Дуанский сады булган, Дуан бакчасы кооперативыбыз.
Сәүдә шелтерләрен даими җиләк җимеш белән тәэмин итү өчен саклау урыннары кирәк. Суыткычлар 96 миллион сумлык төзелешнең 60%-ын хөкүмәт субсидиялый. Җиләк җимешкә сорау зур, ихтыяҗны каплап өлгереп булмый диләр. Димәк, җитештерүне арттыру зарур. Ә киңәю өчен акча, грантларда катнашу кирәк. Аны итү компетенцияләр үзәге ярдәменнән башка мөмкин түгел ди Альфред Хайруллин. Балык бистәсе районының Олы Елга кооперативы җитәкчесе дә шул фикердә. Алар игенчелек белән дә шөгыльләнә. Былтыр куәтле трактор һәм ашлык ташый торган арба алганнар. Икесе бергә 15 миллион сум. 50/50 нигә программага кирип, ул сез авыл хуҗалыгы кооперативларына ана багышланган шундый программа бар. Алган техниканы алабыз без полный суммасына, аннан соң аның 50%-ын ниләр кайтара субсидируют итә инде. Минзуфар Исмәгыйлев эшне фермерлыктан башлый. Халыктан сөт җыеп эшкәртә, соңрак ит цехы ача. Кооператив төзелгәч, җирдә алалар. Җир эшкәртүдә мондый тракторның бүген кирәклеге бәхәссез. 3 елдан акча җыеп, бәлки үз көчләре белән дә алырлар иде. Дөрес киңәш һәм документлар тутыруда компетенцияләр үзәгенең ярдәме зур ди Минзуфар әфәнде. Только меня благодаря шушы центр компетенции мин бу тракторны ала алдым бит инде. Мин, например, менә бүген моны ул былтыртырды 12 миллион чыгарып йөргә акчам юк иде. Кайбаш районында Щукиннарда эшне фермерлыктан башлаган. Хәзер ит цехы ачып 20дән артык төрдәге продукция чыгаралар. 7 кеше эшли, атна сайын бер эре мал суела. Иң зур сорау пилмәнгә. Продукцияны күрше районнарга да чыгаралар. 200дән артык пайчылары бар. Үзләре үстергәне җитмәсә, терлекне пайчылардан сатып алалар. Авыл кешесе кулы белән тотып эшләргә иренми инде. Кәгазь эше генә куркыта аны. Кулдан эшләнгән хезмәткә без күнеккән, аны инде безгә проще просто урысчалап әйткәндә эшләргә. Ә менә документ эшләрен эшләгәндә инде без беренче учеталарга барабыз. Тегесен сораганмысын, анда алар ярдәм итәләр, безгә аларга бик зур рәхмәт. Беркайчан да бурып чыгарып җибәрмиләр, инаңлаталар. Без бит инде аның кадәр законнарын белеп бетермәскә можем. Алар инде беләләр конкретно. Аларга бик зур рәхмәт. Гел безгә булышалар, кирәк вакытта шалтыратабыз, аңлатып бирәләр. Әгәр авыл җирендә үз эшегезне башларга уйлагансыз икән, иң беренче компетенцияләр үзәгенә барырга кирәк. Анда сезгә тулы мәгълүмат бирерләр, кирәкле документларны тутырырга булышырлар. Грант итү өчен аграр министрлыкка бизнес-план төзергә дә ярдәм итәрләр. Компетенцияләр үзәге эшчәнлегенең нәтиҗәсе күз алдында. Әлеге үзәк белгечләренә экранда күрсәтелгән телефон номеры яки адрес аша мөрәҗәгать итә аласыз. Башта Варатоз, аннан соң Акрапидоз, хәзер инде Тропилайлап сталпаны. Аны кыскартып кына Тропи дип йөртәләр. Күз аллау өчен ул Варатозга караганда уагырак һәм яктырак төстә. Бик тиз үрчи һәм хәрәкәтләнә диләр. Күп илләрне үтеп, узган ел Сочига кадәр килеп җиткән. Бу афәткә умартачылар ничек каршы торыр? Белгечләр бүген шул хакта уйлана. Чөнки бүгенгә кадәр Толпанга каршы торырлык препарат табылмаган. Бу атнада республика умартачылары белән әнә шул хакта сөйләштек. Ул Толпан ниләрдә рамнар белән кайта. Рамнар арасында күчеп йөри. Бик опасный Толпан, чөнки әле безнең әле дорылар юк. Ул теге элекке Варатоз шикелле теләсә нәрсә белән лечит, дорылап кына карыйлар, но направленный биришмәй әле, пока билгесез. Ничек аны даваларга ул яктан әле өйрәнеп үтмәгән Толпан, шуның белән инде бик опасный. Зыян салу ягыннан куркыныч булса да, Тропи Толпанына каршы торырлык чаралар юк әле. Ул нигездә күзәнәктә формалашучы корт личинкаларына зыян сала. Варатозга ошаса да, гади күзгә бик күренми ди белгечләр. Варатоз Толпанның бәләкәйрәк, әмма ләкин тизрәк үрчә диләр. Шул күзгә үтә күренмәле, чөнки ул яктырак Варатозга караганда. Варатоз бит ул коричневый, сары төстә, ә бу инде яктырак, сары төстә була. Алар тиз-тиз генә үрчиләр, рамнар белән күчеп йөриләр инде. Рам ничек лечиттеләр, ничек давалыйлар. Беренче чиратта инде бөтен рамнарны алып бетереп, кортларны помещают нигә изоляторга. Тропилайлап столпаны көньяк материкларда пайда булса да, Сочига кадәр килеп җиткән инде. Хәзер бит шул яклардан ана кортлар, пакетлар кайтарту гадәткә керде. Эшне булайрак дәвам итсәк, бу Толпан безгә дә бик тиз килеп җитәчәк. Карпат, Карника менә шундый породаларны алырга инде. Но аларны үзебездә җитештермиләр, аны кайтартырга кирәк инде җылы яктан. Бигрәк тә менә без үзебез үзем дә кайтартам
Кисловодскийдан постоянно менә һәр вакытта инде бер кеше белән эшлибез, ул ышанычлы кеше инде. Минем алар белән күрешкән дә бар, аларның эш технологияларын беләбез. Бу афәттә килеп җитәр анысы. Әмма без читтән кортлар кайтартуны тыеп торсак, кайту вакытын озынайта алабыз дигән сүз. Үзебезнең урта рус токымын саклап калырга дип сөйләшүләрдә сүздә генә кала бугай. Бу юнәлештә эшләүче 3 нәсел репродукторлары Саба һәм Балташ районнарында. Полимер репродукторлар булып торалар инде шушы Балташ, Саба, Мамадыш районнары. Менә аларда әйбәткә эшләп килүче егетләр бар. Менә алардан инде без көтәбез, алга таба инде ничек тә үзебезнең умартачылыкта үзгәреш булсын өчен инде алардан нәтиҗәлерәк эш көтеп калабыз. Ул шанычлы булган вакытта гына үзен менә урта рус токым икән, ул инде чын булырга тиеш. Шул вакытта гына ул үзенең сыйфатын югалтмый, алай каты теге усал да түгел, чын породасы, чын нәселе дөрес булган вакытта ул әле кушылмаган булганда бүтән кортлар белән инде шокмый, аның белән дә иркенләп әйбәт кенә ит өйрәтүне дә эшләп була. Ярый хуш, Карпат Карника белән эшләргә теләүчеләргә дә җавап бар. Питрәш районында Мансур Файзуллин нәкъ менә шушы токымның аналарын чыгару белән шөгыльләнә. 2014 елдан аларны ясалма орлыкландырырга да укып кайткан. Дөрес, бездә җитештерелгән ана кортлар читтән кайтарылганына караганда кыйммәтрәк, әмма озаграк эшләргә сәләтле. Ясалмаландырып безнең бу кортлар инде теге миралюби ягыннан да аннан соң кеше бит ул кортларны алар теге килгән кортларны алар теге нәрсә дип тәгән. Усал түгел дип инде. Теге үй җанында торыш. Менә безнең үзебезнең кортлар ул кортлардан дагы нәрсәрәк, тынышрак. Безнекеләрне сеткасыз, нисез карарга була. Мен монда семинар булды. Теге вакытта кешеләр йөрделәр бернинди сеткасыз, ул вакытта эссе вакыт иде. Еще дипломнарны да вручали инде, теге свидетельстволарны укырга. Прямо шунда кортлар арасында. Мансур әфәнде ана кортларны ясалма орлыкландырудан тыш бу эшне табигый рәвештә дә башкара. Моның өчен аерым умарталыклары бар. Бәлки шуңадыр да Мансур Файзуллин алдан паникага бирелмәскә киңәш итә. Тропит алпанын кортның личинкасын ашый дидек. Ә бездә октябрь аеннан февральгә кадәр ана корт йомырка салмый. Димәк, үрчем булмый дигән сүз. Ә бу талпанны ашамыйча 72 сәгатьтән артык тора алмый диләр. Безнең климатта бик сыян китерә алмый торган булган, потому что бездә кыш көне безрасплодный период бит. Аңа һаман сайын расплод кирәк ошап торырга. Личинкалар кирәк, ие. Шуңа күрә ул монда килә алмаган инде. Ну, хәзер теге сушига килеп җиттеләр. Менә бу яңа породалар, яңа әйберләр китерделәр. Аларның кыш көне дә расплодлары бар. И алар анда уже бүтән возможностьлары бар ошап нәрсә кортларны азиян китергә инде. Үршергә кыш көне дә үршиялар, анда кыш көне дә расплод бар семьяларда. Әмма тынычланырга урын юк минемчә. Әгәр ул пакетлар белән безгә килеп җитә икән, кышка керерлек умарта гаиләсе калдырмаячак. Соңгы елларда булай да балны сату авырлашты дип зарланучылар күбәйде. Тропит алпаны килеп җитсә, балның кадере артыр мөгаен. Тик эшне ул дәрәҗәгә үк җиткермәскә сакланырга кирәк инде. Өлкәннәргә караганда балаларның фантазиясе шиксез ди робот техникасы дәресен укытучы Артур Насретдинов. Үскән сайын мәктәп укучыларына төрле уй фикерләрен тормышка ашыру мөмкинлеге бар. Мәсәлән, бер малай әнисенә ярдәм итәм дип бакчада су сибүче робот уйлап чыгарган. Икенчесе редис утырта торган җайланма уйлап тапкан. Ә укытучылары шәкертләренең башлангыч фантазиясын күреп масштаблы проект эшләгән. Казан шәһәренең 33-нче гимназиясендә балаларның иҗат җимешләрен фермерларга тәкъдим итмәкчеләр. Алар ясаган роботлар яшелчә үстерүдә ярдәм итәргә тиеш. Один ребенок 6 лет. Бер вакыт 6 яшьлек укучым миңа булай ди. Бакчага баргач, әнинең миңа вакыты җитми. Аңа редиска утыртырга кирәк. Әйдәгез, редис утырта торган робот ясыйбыз ди. Мин риза булдым. Берничә айда ясадык без моны. Ә бит авыл хуҗалыгында төрле җайланмалар ясар өчен урын җитәрлек. Бүгенге көндә укучылар һәм фермерлар арасында төзелгән контрактлар да бар безнең. Чынлыкта проектның ни рәвешле эшләячәген киләсе тапшыруда тәфсилләп аңлатырбыз. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Сорау тәкъдимнәрегезне язып җибәрү өчен WhatsApp номерын экраннарда күрәсез. Аралашып торыйк, исәнлектә күрешергә язсын.